Кеше тормышында ни кадәр гам, матурлык, гүзәллек. Гадәттә без менә аны күрмибез, кадерләмибез. Ягез әле менә шушы минутта, шушы мизгелдә бер генә секундка булса да тукталып уйланыйк. Бүген безнең студиябызда күренекле журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татмедиа Ачык Акчарлык җәмгыятенең генераль директоры, киңәшчесе Ремзил Валиев. Исәнмесез, Ремзил Салихович? Исәнмесез. Беләсезме, менә без бүген бик горурланып шушы студияга сезне кунак итеп чакырдык. Чынлап та, әгәр дә уйлап карасак, әдәм баласы каядыр ашыга, яшәп калыр өченме, әллә үзенең алдына куйган ниндидер киңәшләрен тизрәк тормышка ашырыр өченме? Чынлап та ашыгабыз бит. Ашыгабызмы, Ремзил абый? Ашыгабыз. Һәр вакытта мин шаллаша үткәндә, мин Уфага барганда керәм бит инде. Туктарга туры килмин. Элегрәк Комсомольская правда эшләгәндә мин монда көннәр буе, атналар буе ятып, КАМАЗның икенче чиратын төзештем һәм беренче КАМАЗ йөртүчеләренең яшьләрен өйрәтеп, бөтен союз конкурсын үткәреп, һәм җиңүчегә КАМАЗ машинасы бүләк итеп биргән чаклар бар иде. Ул вакытта иркенләп шунда ята идек. Хәзер яшьлек шәһәребезгә кирип, анда кунып ятканымда соңгы елларда. Ләкин үткән сан мин Чаллының вокзалына кирип, андагы гәзитләрне карап чыгам үткәндә. Ни өчендер шулай эшлим аны? Бүген дә шулай иттем килгәндә. Менә шушындай гадәти хәлләр, әлбәттә инде менә шушы яшьлек, балачак турында һәм инде дуслар турында сагынып искә алу, ул ничектер менә шушы үзеңнең туган ягыңнан, әти, әниеңнән килә торгандыр дип уйлыйм инде мин. Безнең тормышыбызның мәгънәсе туган якта, Дим буе, Оромбур далалары белән Урал таулары очрашкан җир. Менә шушы Азнакай, Чаллы, Баулы районнарының дәвамы кебек булып күренә. Безнең авылыбыздан зур гына кешеләр чыккан. СССРның беренче Гарәбстандагы илчесе Карим Хакимов музеебыз бар. Мәскәүдә кафедра җитәкләгән профессор Халик абый Хакимов бар. Һәм Үзбәкстанның гражданнар авиациясе министры булган кеше бар, Гани Рафиков. Һәм Тулпар журналының беренче мөхәррире Римат Кашапов, Башкортстандагы татар яшьләренең Идел журналының беренче баш мөхәррире үзем булам инде, һәм Дилә Фирүз дигән хатын-кызлар басмасының да баш мөхәррире һәм оештыручысы Галия Сәфәргалия да бер дүсәннән, һәм безнең дүсәннән Ахмулла Мифтахетдин Ахмулланың әнисе Биби Өмме Гөлсем. Кайбер мәгълүматларга караганда Мифтахетдин Ахмулла кичкенә чагында безнең Казакстан безнең авылга кайткан һәм аның әнисе кияүгә чыгып киткән Туксанбай авылына, ягъни дүсән. Мин бу сүз минем өчен изге сүз, һәм анда кайтып торам. Бик кызыклы тарихи фактлар бит бу. Еллар һәм юллар. Нәрсә ул сезнең өчен? Мин үземне бик зур юл үткән кеше санамыйм. Гомеремдә алай катлаулы түгел, ләкин мин журналистикада 49 гына ел инде мин район газетасында эшли башлаганыма. 2 тапкыр укыдым очно, ләкин барыбер эшләдем. Минем елларым шушы матбуатка соңгы 25 ел татар милләтенең мәгълүмат системасына багышланды. Һәм менә нәрсә күргәнмен, нәрсә әйтергә теләгәнмен, шушы тармакка, шушы өлкәгә юнәлтелгән. Һәм үзебезнең милли эшләрне, дәүләт белән милли эшләрнең уртаклыгын анализларга багышланган. Мин башкача күз алдына да китерә алмыйм. Ниндидер зур сәясәттә, зур бизнеста мин андый даирәләрендә яхшы гына беләм, ниндидер хакимият тирәсендә мин күз алдына китерәм. Минем елларым шулай булды. Һәм ничектер шундый бер шир микән мин яшьләр матбугатында хәтсез генә эшләдем. Комсомольская правда, Башкортстанның яшьләр газетында. Минем үземнең ул елларымны сизмим. Ләкин быел менә 65 ел вообще юбилейда түгел, мин алай үземне дә сизмим, мин шул бер 40-ка тулып килгән дип хис итәм инде. Раул Фәзилов белән без шушы елда гадәттәгедән зуррак итеп суда йөздек, марафон йылсык, 30 ел барган өчен бу юлы Кушкүл янындагы Тирән күлне урап чыктык 1 сәгать эчендә. Әлек без компрессор күпереннән Кремльгә кадәр Казанкадан йөзә идек, йөзәргә мөмкин булганда. Еллар ул минемчә ул биографиядә күргән шәһәрләр һәм авыллар. Һәм мин моны татар яшәгән Россия төбәкләрен һәм кайбер чит ил юлларын белән булары юллар инде. Еллар дип без эшләгән күпме хезмәтләр, менә шушы бит инде үзебезнең шушы җирлегебездә сездә җәмәгать эшлеклесе дә. Гомумән менә безнең илдә, безнең дөньялыкта кешенең кыйммәте, кадере бармы? Минемчә, кеше
Җырчы Салават әйтмешли, үзеннән башка, әти әнисеннән башка бер кемгә дә кирәкми. Кешенең кай вакытта эшенең яки кулындагы ресурсларының кыйммәте кемгәдер кирәк була, һәм шуңа карап бәялиләр. Шуңа күрә мин бу дөньядагы мал, хакимият, дәрәҗәгә бәйле кыйммәтне санамыйм берничектә. Чөнки кеше андый кыйммәтне һәм үзенең комсызлыгы яки үзенең мәнфәгате өчен куллана. Минемчә, кеше ул бик кыйммәт табигать, Аллаһ Тәгалә каршында кыйммәтле туганнары, әти әнисе алдында гына кеше бик кирәкле. Барыбер инде бу дөньяда яхшы дуслар, хезмәттәшләр булса, аларда әлбәттә какмаска инде бергәләп барырга, рәнҗергә кирәкми нәрсә булса да. Канагатьсезлек белдереп, мона миңа шундый нәрсә эләкмәде, мине күтәрмәделәр, бирмәделәр дип рәнҗергә кирәкми, чөнки син үзең кемне алай зурладың, кемгә нәрсә бирдең? Мин шуңа күрә мин алай бер кемнән дә бер нәрсә сорамадым. Без үзебез кешеләрне һәм бу дөньяны бәялибез, үзебез менә журналистлар, язучылар әз генә булса да нәрсәдер әйтеп өйрәтәбез. Чынлап та, менә сезнең менә шушы җаваптан чыгып инде, чынлап та мин бер сүзгә ныгытып тотынасым килә. Син үзең нәрсә эшләдең соң әле кешеләр өчен, дусларың, хезмәттәшләрең өчен, гаиләң өчен? Мәсәлән, менә шушы чынлап та бу хакта һәркем уйлансын иде. Еллар дигәндә үзең генә барып булмый. Әлбәттә, яныңда ышанычлы, киңәшсең, сиңа таяныч булырлык тормыш иптәшең булырга тиеш. Әлбәттә, шушы тормыш иптәшеңнән инде шушы мәхәббәт җимешләре белән балалар дөньяга килә һәм әлбәттә үзеңнең булган гаилә традицияларын шушылай аларга да бирергә тырышасың. Минем сезнең бер язмадан ишеткәнем бар. Зилә Валиеваның ире түгел мин. Зилә Валиева минем хатын дигән идегез. Гаилә сәясәте нинди сездә? Киресенчә, ул минем хатын дип әйттем буга инде, әйттем мин аны, әйткәнем бар алай дип. Ләкин дөреслеккә килгәндә, мин хатын кызга юл бирүчән һәм Зиләне алай аны депутат итеп чыгарып эшкә күтәргәч, койрыгына басып, урамга чыгармыйчы, мине узма дип, ул мине уздып китте. Гаҗәп, мин үзем бик әтәч егет булсам да, нидән шулай булса, шул вакытта мин аны чыдадым инде. Менә хәзер ул премьер-министр орынбасары булып эшләми башлагачтан, әзрәк турайыбрак, күбрәк катырак яза башлаганмын дип кешеләр көлешәләр инде. Ул бәлки зур җитәкченең гаиләсендә булу ул шундый җаваплылык бирә. Ул менә җитәкченең дисциплинасы, аның гырындагы таләпләр ничек булса, сиңа да тарала. Аның мөмкинлекләре бирелми сиңа. Бер нәрсә дә бирелми. Ләкин шул стандартта мин 20 ел буе яшәдем, бул бит безнең гаилә. Һәм безнең улыбызның да тормышына ниндидер шул таләпчәнлек эләккәндер инде. Шуңа күрә бәләкәй чакта әтидән булса, аннан соңгы бер бу Татарстандагы суверенитет елларында шушы дәүләт эшләрендә катнашып, мин һәр вакытта да теге бу силеп, кәкрәеп йөрү ниләре мөмкинлеге булмады. Гаилә дигәндә чыннан да гаилә ул дәүләт чыннан да. Аны бергә барасың, бергә баргач уртак була. Кыенлыгы да, без минемчә Зилә белән бүлештек. Ул бер заман кайткан, җырлаган "Сиңа бер агышлар" дигән яздырган Казан егетләре белән. Шуннан карадык инде, телевизордан күренә, кеше аптырый. Шулай дип инде күптән түгел мин аны тоттым да клип эшләдем туган көненә. Безнең гаиләдә нинди вакыйгалар булган, шуның фотоларын куйдым. Без Файзрахман Камалов белән видео сюжетлар, клиплар төшерәбез. И шуны клибын, ТНВда яңарган клибына рәсемнәр куйдым да, килеп чыкты безнең гаилә тормышы. Аны минемчә гаилә тормышын сөйләп бетерергә кирәк тә түгел. Ләкин аны күрсәтсәк була. Aktı yarsıp kar suları, şuldur indi
yazның ташып ярсулары. Aktı bizning qor üstünde kalgan izler. Aktı yılab ikev birge salgan izler. Sin ömür ağışlarım, sin benim sağışlarım, sin benim şadlık ilem, yoğaltı tabışlarım, sin benim sağışlarım. Бәхетле мезгилләр турында күрдек. Менә сөйләдек, гаиләдәге бәхетле мезгилләр булды. Эшчәнлектә, менә шундай үзегезнең журналистлык хезмәтендә зур уңышларга ирештегез. Сезгә шушы җитенкриме? Җитеп бетәме? Сез канәгатьме үзегездән? Бәхет минемчә ул җан тынычлыгы. Бәхет ул чыннан да якыннарны күрү. Әгәр дә үзеңнең балаң яки оныгың сине аңламаса, синең кебек теге хис иткән әйберләрне башкача хис итсә, bu bizning xalqimizning zo'r fajiasi. Agarda mana manqurtlik yo'luna ketsa, yoki mana bizning millatimizning urf-odatlari, onun ruhiy konstitutsiyasi buzilsa, ham butunlay boshqacha imonsiz yashashga kirishsa, ul bo'lri baxtsizlik. Hozirga mening balans, o'ng'ishsizlik ham o'ng'ishning balansi menimcha ul bek zo'r qozonish. Ham endi nindidir tege rahatlik deb aytsan, niçin ular rahatlikni baxit deb aytasan? Әле бит ijmoq degan termin bilan anatar edi. Agar da avulda gaz kirsa, yo'lda asfalt bo'lsa, telefon bo'lsa, o'tinga borasi yo'q gaz kirgan, bit shay sherga sütni qo'ymog'i bo'lsa, ul ijmoq deb aytar. Yetmasa qo'yib alaniga kuchlanib ko'tarib, mamoqshallar olib qaytib qo'ysalar ul ijmoq. Hozir onim ijmoq kriteрийлары кайбирәүләр өчен бөтенләй башкага әйләнде. Шуңа күрә рәхәтлек ул туган туфракта, тынычлыкта, урманда сулыш алу. Һәм бәхетсезлек ниндер михнәт булмыйча үзең булып калу. Бәхет ул үзеңнең менә эшеңдә нәрсә бар, шуны чыгарып гамәлгә кую, аңлату. Менә мин шушы яшыма кадәр әле яңа гына күңелемдәге булган хисләрне, fikirlerini, gamellerini çıkarağına başladım. Bakıtsızlık tuğuluydu. Lakin ben özüm buldurga tiyişlik hem buldurga olganının yartısın, barı yartısın gına işledim. Bu bir ağır hal. Lakin nişesin yazmış kişiler bilen şulay işlete, kişi özünün potansiyalında, özünün kıblasına tizgine tabalmay. Ol jengil tuğul. Kanağatlanıp oturluk bir de sebep yok. Min elige qaraganda min onu bik tiren akıllı kitaplar yazar jarаты eşedim min. Min kino tişirirdim, elde süjetlarda oylap tabam. Min zor fenni hizmetler işlerge tiyişidim. Zor hakikatni tarixi bitirde işlerge tiyişidim. Min kızgançka karşı işlegen işlerim, kılgan gamellerim elleni kup tugul. Halbuki kitaplar çıgasam da minglegen makale yazsam da min şuşu dünyadagi özümnün tiredagi ağımdagi dostlarga, kardeşlerge, zamandaşlarga özümnün energiyamni berdim. Özümden indi de bolsa sın yasarga tırışmadım hem özümnün köngülde bulgan jevherlerini anlatıp bitirip kitip buluğuna şanımta bitmem. Lakin men hazır
Соңғы елларда шуңа күрә күбрәк һәм ашыгыбрак эшләргә тырышам. Менә мин яшь чакта иң яраткан шигырьне һәр вакытта искә алам. Туган җирдә чәчәк җылысыдыр. Туган җиргә ятып җылыйсы бар. Кайтма диеп озатмадылар. Чит җирләрдә йөрим бер үзем. Кешеләргә үлем кирәк бит, кешеләргә кирәк гөл, түзем. Хисләр үзгәрсә дә баш исән. Ак кышлардан корбан чалыр идем. Туган җиргә кайтып җитәлсәм. Менә шушындый кимәлдәге шигырьләрне мин күп итеп язырга тиеш булганмын. Мин аларны бер юлы мәкаләгә дә, сәясәткә дә, хуҗалыкка да үзеңне сарыф итеп булмый. Мәхәббәт чынлап та кешелеккә дисеңме, табигатькә, якыныңа дисеңме, мәхәббәт тормышына алга алып барамы? Мәхәббәттән дөньялар җимереләме? Кеше язмышлары шилпәрәмә киләме? Әллә инде мәхәббәт көч бирә, алга тәрәгенәме? Мәхәббәт ул образ. Шуңа күрә гашыйк булу белән мәхәббәтне бутармаска кирәк. Мәхәббәт ул идеал, идеалга үзеңне якынайтырга тырышу. Мин әле мәхәббәт темасын өйрәнеп биттем дип әйтә алмыйм. Һәм бик куркып карыйм, чөнки яратырга сәләтсез кешеләр үсәргә мөмкин бит. Мин мәсәлән яратмаган кеше белән бер көндә тормас идем. Үземне рәнҗеткән, үземне яратмаган кеше белән дә тормас идем. Яраткан дуслар, якын иткән кешеләр белән бергә очрашу, карашу, кагылу, ну рәхәт бит. Ул бәйрәм. Үзегезгә ошамаган яклар бармы сезнең? Менә нәрсә ошамый үзегездә? Аны әйтергә ярыймы инде? Ярый, кычкырып та ярый. Ул бит ярдәм. Папусны киңрәк алып мин күбрәк эшләргә тырышам да, шуннан соң үзем турында уйламыйм кай вакытта һәм булдырылган әйбернең барысын да эшләп өлгерә алмыйм. Шуңа күрә мин аннан соң менә шушы барысына өлгерәм, нәрсәгәдер ирешәм дип чабып, бер-ике тапкыр әти-әниләр көтәргә кайта әле дигәндә эшем булып, каядыр строителька китеп, я ниндидер бер фәнни карьера эшләренә студент чагында, журналист булып эшләгәндә, менә яшьрәк чакта әти-әнигә игътибар җитмәгән һәм әле дә үкенәм. Кайтып, әти-әни белән көтү китәргә кирәк булган. Аларны яшьрәк күрә. Менә әле дә мин үземнең аныклар, балаларның турында уйлаганда, чыгасың, башаларысы кайда йөрисең? Шуннан уйлыйм, кирми. Бала чага үскәч, әти-әнисеннән кызганычка каршы еш кына өзелә. Бик аз бәхетлеләр генә шундый булып тәрбияләнә. Ул әле дә менә академик Индус Тахиров әнисе 90-га җиткәндә дә көн саен, атна саен кирип 2 сәгать кулын тотып утыра иде Әминә апаны. Әзрәк җил куарга кирәк булгандыр. Бу тормыш алдаткычы. Мин гомер буе җәмәгатьчелек эшендә булдым. Мин гел генә шул урам җылыттым, бу милләткә, халыкка дип бирдем. Мин аңа кешегә кемнәрдер том китаплар, кемдер ниндидер ниләр эшләде инде ансынаның. Мине Роберт Минуллин генә шуның өчен сүгә. Роберт тәнкыйтьләгәч, димәк, андый җитешсезлек миндә бар инде әзрәк. Гамсызлык үземә карата һәм үземнең проектларыма карата. Гамлегенә әңгәмәбез бара. Тормыш, яшәеш хакында тирәнтен фикер йөртәсез, фәлсәфи фикер йөртәсез дип тә бик ышанып һәм менә рәхәтләнеп авыз тутырып әйтәм. Ләкин менә тамашачыларыбыз аңламый торгандыр, безнең икебезнең арасында глобус тора. Булар арасында нишләп бу глобус утыра икән дип уйлый торганнардыр. Әйдәгез, шушы глобуска да ачыклык кертигәре. Башкортстан, Бишбүләк. Менә мин киттем Уфага. Менә мин киттем Мәскәүгә эшләргә, укырга, аннан эшләргә. Аннан кайттым Уфага, аннан мине җибәрделәр 5 елдан соң Казанга. Аннан соң мин Россия буенча йөрдем, эшем буенча Прагага Азатлык радиосында, Мюнхенга, Төркиягә бардым. Минем юллар бик гади. Мин Америкага, хәтта Финляндиягә бармадым. Чөнки чит ил татарлар белән эшләгәч, алар үзләре миңа килә иде. Вакытта сарыф итмәдем. Менә Фатих Карим. Аның турында күптән түгел гаҗәеп бер китап чыкты, «Жизнь и судьба». Аны сез белмисез әле, Фатих Карим. Ул бит репрессия корбаны. Аны бит бер гаепсезгә Аникин поэмасында Совет армиясына дискредитация дип 10 ел төрмәгә утыртканнар. Үзебезнең татарлар шикаяты буенча. Аның юлы Башкортстан, Айтаулы, Бәләбәй, Казан. Аннан соң төрмәдә мин йөрисем килә экспедицияга аның юлы белән.
Печорлак, Архангельский, шы диңгез, Қара Ақ диңгездә, Бузлы диңгезендә кіріп баржыға отыртып жібергәч, ул баржыны махсус яндыралар. Ул тәрәзәне ватып бір кеше белән чыгып исән кала. Аннан соң кайтып, акланып, сугышка китеп, сугышта бір көндә 2 җәрәхәт алып һәлак була. Мин һәр вакытта да картадан күрәм кешеләрнең язмышларына туры килгән юлларны. Мин космоска очарга теләк зур иде, әле минем күңелемдә әле дә күрәм. Мин шуны читтән карап, үзебезнең якынны космостан карыйсым килә. Һәм шушы турда bir бик каты шәп сюжетым бар мин аны шуны эшләр идем. Бу дөнья бик зур. Дөнья. Шундый хикмәтле сүз, ул тәрҗемә ителгән дә, ул миндә Гарәбстандагы фарсы кешесе фарсыча да дөнья икән ул, татарча да дөнья. Мин шушы татар дөньясы, кеше дөньясы дигән әйберне яратам. Шуңа күрә без бу дөньяга карап утырабыз инде. Бик зур рәхмәт. Бүген безнең студиябызга килеп шушындай гамьле әңгәмә корганыгыз өчен. Әлбәттә инде сезгә киләчәктә зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм бәхет шатлыкта, кайгы хәсрәтсез, озын-озак еллар бергә яшәргә өчен дигән теләктә аерылышабыз. Һәр шәһәр, һәр авыл, һәр гаилә үзе сакласа гына милләт булачак. Тапшыруыбыз ахырында һәр вакыт яратып куллана торган шигъри юллар белән тамамлыйсым килә. Кадир Сибгатуллин, дөнья матур, матур итеп яши белсәң. Сау булыгыз, хөрмәтле дуслар.